Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Менә безнең сайлаучылар, безнең Азнакай халкы, шуларны иң мохтаҗ кешеләрне кабул итеп, менә булдырылган хәтле ярдәм итәргә тырышабыз. Азнакайда депутатлар халык проблемалары белән кызыксына. Когда у вас была температура, когда вы обезвожены, иногда очень хочется солененького. Антибиотик кулланганда диета саклау мөһим. Не все родители могут сделать для своих детей подарки на Новый год, потому что они стоят очень дорого. Хыялларны чынга ашырыр вакыт җитте. Әлбәттә, Теләкләр чыршысы акциясе старт алды. 2021 елда Татарстанда безнең ишегалды президент программасы буенча 1078 ишегалды төзекләндерелгән. Моңа 8 миллиард сум акча сарыф ителгән. 2020 елда 1091 ишегалды тәртипкә китерелгәнен әйтте. Бу хакта Татарстанның төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры Марат Айзатуллин министрлар кабинетында узган брифингта хәбәр итте. Программа кысаларында 6 төрле эш башкарыла. Юл, тротуарлар төзекләндерелә, эскәмияләр, шүп савытлары куела, ут яктырткыч баганалар алыштырыла, комлыкта балаларга уен һәм спорт җиһазлары куела. Каты көнкүреш калдыклары өчен мәйданчыклар булдырыла яки яңартыла. 2021 елда программа буенча 300 мең кеше, 2 елда 660 мең кеше, гомумән алганда 2 миллионга якын кеше бүген яңартылган ишегалларында яши, диде министр. 2021 елда программа кысаларында йорт яны территорияләрендә 2 миллион квадрат метрга асфальт өслек җәелгән. Депутатларның район халкы белән очрашулары аларның проблемаларын ишетү өчен реаль мөмкинлек. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шәйдуллин белән шәһәр һәм район халкын кабул итте. Тулырак махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Мондый очрашулар ай сайын уздырыла. Төрле хәлләр була бит. Кемдер инвалид коляскасы, даруларга акча мәсьәләсе буенча, икенчеләре операциягә яки дәвалануга матди яктан көче җитмәй, кемнеңдер өйдә янгын булган. Без чыннан да мохтаҗ гражданнарны кабул итәбез, ярдәм итәргә тырышабыз. Татнефть компаниясе ярдәме белән мондый мөмкинлекләребез бар, дип искәртте Рөстәм Мөхәммәдиев. Менә безнең сайлаучылар, безнең Азнакай халкы, шуларны иң мохтаҗ кешеләрне кабул итеп, менә булдырылган хәтле ярдәм итәргә тырышабыз. Чөнки андый бүген көндә мөмкинлек бар. Нефттә һәрбер депутатка күпмедер сум акча бирелә шушы эшләр өчен һәм шушы акчаны ул инде менә мохтаҗ кешеләргә кайберсе шунда коляска сорый, инвалидный коляска, баласын нәндер дару нәрсә кәймә операциягә сораса, шундый менә кайбер кешенең менә әле йортлары яна шундый фаҗигале ниләр. Яннан менә күбрәк инде менә кызганычка каршы менә чирле балалар бик күп. Аларның менә әти-әнисе вот менә тормыштан бирле ул балалар белән интегеп, гомер буе шуларны тәрбияләп яшиләр, интегәләр. Шуның өчен менә ничек инде булдырган хәтле аларга ярдәм итәргә тырышабыз. Авыр тормыш хәлендә калган кешеләр өчен бу ярдәм бәһәссез. Мондый эшләр район җитәкчелеге белән берлектә алып барыла. Бик зур рәхмәт үзебезнең нефтьчеләребезгә, Татнефть җәмгыятенә, Наил Фатышка, Рустам Набилович үзебезнең депутатыбыз. Ул инде һәр вакыт килгән сайын менә гел кешегә ярдәм итә, балаларга ярдәм итә, кешеләргә ярдәм итә, мохтаҗ гаиләләргә ярдәм итә. Алар барысы да шундый сораулар белән киләләр бит инде. Районда халыкның ихтыяҗларын канәгатьләндерү, аларга кирәкле ярдәм күрсәтү өчен күп эшләр башкарылды. Социаль объектлар төзелде, мәйданчыклар булдырылды, ремонт эшләре башкарылды. Азнакай халкы моңа бик рәхмәтле. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Агымдагы елның 15 ноябреннән 3 декабренә кадәр Татарстан Республикасында 2021-2022 елгы чемпионат циклында Татарстан Республикасының яшь профессионаллар World Skills Russia региональ чемпионаты узды. Чемпионат нәтиҗәләре буенча технопаркның 8 укучысы Татарстан Республикасы җыелма командасының киңәйтелгән составына керде. 2021 елның 15 декабреннән 2022 елның 20 маена кадәр тагын контроль бәйгеләр узачак. Аның нәтиҗәләре буенча Татарстан Республикасы җыелма командасының төп составы билгеләнәчәк. Кванториум балалар технопаркында 3D модельләштерү буенча авыл мәктәпләре арасында хакатон үткәрелде.
Балалар технопаркы директоры Рамил Закировның сәлемләү сүзеннән соң катнашучылар өчен экскурсия оештырылды. Аннары балалар аудиторияләргә таралышты. Бәйге 2 блоктан торды. Белем бирү һәм гамәли өлеш. Һәр команда катнашучы диплом белән бүләкләнде. Ә биремнәрне үтәгәннән соң жюри йомгак ясады һәм иң яхшыларны сайлап алды. Татарстанда коронавирус йоктыруның 146 яңа очрагы теркәлгән. 16 декабрьгә Татарстанда 41280 COVID-19 очрагы теркәлгән. Бөтен вакыт эчендә 34198 кеше сәламәтләнгән. Шул санда 15 кеше узган тәүлектә. Оператив штаб мәгълүматларына караганда 146 яңа очракның берсе читтән кертелә, калганнары элемтә аша. 63 кеше хастаханәгә урнаштырылган, 83 кеше өйдә дәвалана. Иң күп очрак Казанда теркәлгән. Анда тәүлек эчендә 102 очрак расланган. 6 очрак Яршаллы, Яшелүзән һәм Чистай районнарында, 5-шәр Әтнә һәм Лаеш, 3-шәр Питрәч, 2-шәр Арча, Түбәнкама һәм Сарман, 1-әр Биектау, Кукмара, Минзәлә, Мөслим, Нурлат, Саба һәм Теләче районнарында. Әлмәттә соңгы тәүлектә авыручылар теркәлмәгән. Коронавирус белән бәйле вәзгыятьнең начар булуын радио, телевидение һәм матбугат чараларынан күреп, ишетеп беләбез. Шул ук вакытта сезонлы салкын тиюләр һәм грипп чоры да кызганнан-кыза бара. Күп очракта табиблар антибиотиклар кулланырга куша. Алар инфекцияләргә каршы көрәшнең киң таралган ысулы. Ә менә аларны кулланганда диета саклау кирәклеге турында барысы да белми. Әлеге тема турында тулырак алдагы материалда. Бүген тормышында бер генә тапкыр да антибиотик кулланып карамаган кеше юктыр. Лилия Гыйлметдинова да искәрмә түгел. С ребенком очень часто болеем. Бала белән бик еш авырыйбыз. Табиблар һәр вакытта да пробиотиклар кабул итәргә тәкъдим итмиләр. Безнең участокта табиб яхшы, ул диета турында сөйләде. Антибиотиклар аркасында ашказаны белән проблемалар булганы бар. С пищеварением бывали тоже проблемы из-за антибиотиков. Шуннан да антибиотикларны кабул итү еш кына көтелмәгән эффектларга китерә. Тик Лилия Гыйлметдинова раслаганча, дөрес туклану һәм барлык киңәшләрне үтәү, аларның барлыкка килү ихтималын киметә һәм терелүне тизләтә. Врач нам всегда говорит про диету. Молочные нельзя принимать. Каши, супы уж. Менюда нәрсә булырга тиешлеген ачыклау өчен без белгечкә мөрәҗәгать иттек. Тем-томнар һәм газировка тыелган продукция списогында беренче. Аларда глюкоза бар. Ә ул гөмбәләр өчен идеаль туклыклы мөхит тудыра. Ярамаганнар рәтенә күпләр яраткан казылык та керә. Любимая всеми колбаска. Все, когда болеют, хотят себя побаловать, как она пахнет, да? Но на самом деле, ну что в ней полезно? В ней, конечно, огромное количество фосфора и практически нет мяса. Организм ширне тизрәк җиңсен өчен ясалма продуктларны азрак кулланырга кирәк. Шул сәбәп аркасында барлык соуслардан, бигрәк тә майонездан баш тартабыз. Когда у вас была температура, когда вы... Сездә температура булганда сезнең организм суга сусаган. Ул чакта бездә тоз куллану теләге барлыкка килә. Әмма чын барлыкта ул вакытта организм су таләп итә. Сезгә эчке су җитми. Водички, вы по сути обезвожены. Шулай ук безнең организмны кофе да сусызландыра. Температура вакытында без күбрәк сыйыклык кулланырга тиеш һәм бу очракта кофе куллануны чикләргә кирәк. Süt белән эш авыррак, өлкәнрәк булган сайын организм аны авыррак эшкәртә. Тик әче сөт продуктларын, кефир, ремчек, йогурт кулланырга була. Во время антибактериальной терапии, если вы не испытываете диарейного синдрома, Антибактериаль терапия вакытында сездә эш китү булмаса, яшелчәләр кулланырга киңәш итә. Чөнки аларда клетчатка бар, ә ул безнең яхшы бактерияләрне үстерә. растут и питаются вот именно этой клетчаткой. Шикләүкләр безгә энергия бирә. Аларда мойлар күп. Әмма арахис күгәрек белән зарарланган булырга мөмкин. Аны алып куябыз. Лимонга аллергия булмаса, аны теләсә кайсы вакытта кулланырга була. Анда С витамины күп. Антибиотик курсыннан соң пробиотикларга бай азык-төлек кулланабыз. Табигый йогурт мәсәлән. Алай безнең микрофлора торгызылачак. Ә бит иммунитетның 70% нәкъ менә аннан тора. Башка темаларга. Барлык балалар өчен дә иң матур һәм тылсымлы бәйрәм Яңа ел якынлаша. Яңа ел алдыннан мөгъҗизаны күрү бик әйбәт булыр иде. Ә менә аны кайдан гына табып буласың? Аны без өлкәннәр бүләк итә алабыз. Балалар теләкләрен һәм хыялларын тормышка ашыру, әкияткә ышану һәм яхшы тылсымчы барысы да безнең кулда. Ленин урамы 39-нчы йорт адресы буенча урнашкан Әлмәт районы башкарма комитеты бинасы фойесында чыршы урнаштырылган. Гади чыршы түгел, теләкләр чыршысы. Ул калабызда беренче тапкыр гына түгел, елда куела. Быел ул Әлмәттә атна башыннан башланды. Максаты авыр хәлдә булган балаларга шатлык бүләк итү. Не все родители могут сделать для своих детей подарки на Новый год. Барлык ата-аналар да үз балалары өчен яңа елга бүләкләр ясый алмый, чөнки алар бик кыйммәт тора. Үз-үзләренә тирә-юньдәгеләргә дә ярдәм итә ала торган кешеләр аларга булыша. Могут помочь и себе,
и своим окружающим. Биредә авыр тормыш хәлендә калган гаиләләрнең балалары турында мәгълүмат язылган ачык хатлар эленгән. Анда нәни Әлмәтленең исем-фамилиясе, яше, әти-әнисенең контакт телефоны һәм иң мөһиме баланың теләге язылган. Здесь может участвовать любой, в частности участвуют организации, бывают простые люди, которые хотят сделать добро окружающим. Теләкләр чаршысы башкарма комитетта 13 декабрьдә барлыкка килде. Ул 30-на кадәр эшләячәк. Фаяда ял көннәреннән тыш һәр көнне 8 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр барлык сораулар буенча мәгълүмат бирү өчен волонтер кизү тора. Теләкләр чаршысы ботакларында 250-гә якын шар булган. Бүген 150 тирәсе әле бар. Бөтен Россия шәһәрләрендә узган акциягә һәркем кулыннан килгәнчә өлеш кертә ала. Моның өчен Ленин урамы 39-нчы йорт адресы буенча урнашкан Әлмәт районы башкарма комитеты бинасы фаясында эленгән хатларның берсе яки берничәсен алырга һәм хат хуҗасының хыялын тормышка ашырырга кирәк. Бүген яңалыклар вакыты тапшыруы иҗат төркеме әлеге акциягә кушылырга булды. Биредән без буш кул белән кайтып китмәячәкбез. Кулыбызда кемнеңдер бәхетле мизгелләрен тотып торган кебек кабатланмас хис. Кемнең шундый ук хисләр кичерәсе килә, рәхим итегез. Биредә хатлар һәркемгә җитәрлек. Открытканы сайлаганнан соң волонтерда язылырга кирәк. Игелекле акцияның һәр катнашучысы ата-аналар яки опекунның адресын һәм телефон номерын алачак. Аның буенча гаилә белән элемтәгә керә, аннары көтеп алынган бүләк бирергә бара алачак. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда Кунаклар киләләр, аларга килгән кунаклар еш яратып йөриләр. халкыбыз җәүһәрләре бер урында очрашты. Һөнәр үзләштерегез, һөнәрле кеше бер вакытта юкка чыкмый. Кулыннан килмәгәне юк. Тайсуганның балта остасы. Кыш бабай йөзүчеләргә бүләк өләшә. Реклама тиз ачак. Безнең белән калыгыз. Әлмәт районында Татарстанның Мәдәният министрлыгы каршында халык сәнгать һөнәрләре һәм кәсепләре буенча семинар узды. Министрлыкның сәнгать эксперт советы әгъзалары белән узган очрашуда Көньяк-Көнчыгыш регионының мәдәният хезмәткәрләре, һөнәрчеләре катнашты. Анда халык һөнәрчелеге күргәзмәсен һәм осталарның мастер-классларыннан тыш әлеге өлкәне үстерүгә мөмкинлек бирүче күп санлы грант программалары хакында фикер алыштылар. Халкыбызның җәүһәрләре белән якыннан Рәдифә Нугманова танышып кайтты. Милли костюмдагы фуршет өстәлләрен әлмәтлеләр әле күптән түгел генә куллана башлаган. Беренчеләрдән булып, әлмәтлеләр һәм калабыз кунаклары шушындый милли ризыклар һәм кул эшләнмәләре куелган күчмә күргәзмәне республика көнендә күрә. Әлеге фуршет өстәлләре республикабызда яши торган күп санлы милләтләрнең тормыш-көнкүрешен, аның аша мәдәниятен дә чагылдыра. Шуңа да Габдрахман мәдәният йортында узган тематик семинар кунакларын шулай ипи тузлап каршы алдылар. Менә күргәзмәнең асылы эчтәрәк әзерләнгән иде. Һөнәрчеләр өчен оештырылган түгәрәк өстәл безнең төбәктәге осталарның кул эшләнмәләре, милли бизәкләр төшерелгән кием салым, агач эшләнмәләре, кәрзиннәр, сувенир курчаклар, балчыктан ясалган савыт-саба, музыка уен кораллары. Булар барысы да тере кешеләрнең тотып, киеп карый торган әйберләре. Барысына да кул хезмәтеннән тыш җан җылысы салынган. Җәлил ага Вилданов шундый осталарның берсе. Казанның 16-нчы номерлы һөнәр училищесын тәмамлаган Ширмешан районы егете агач эшкәртүне гомерлек юлдашы иткән. 30 еллап инде ул бизәкле сандыклар ясый. Шуңа өстәп музыка уен коралларына да җан өрә. Япон курае, думбыра, кылҗая, бу борынгы коралларны Җәлил ага Алпар ансамбле өчен җитештергән. Кулындагысы Марин Хур, анысы монголларның 12-нче гасырга караган музыка уен коралы. Менә монда скрипкалар бит булат дип басалар. Монда астан искә басып уйнарга кирәк. Бу монда грифта ладалар юк. Халык һөнәрчелеген торгызу Татарстанда эшке туризмны үстерүнең яхшы альтернативасы да. Әйтик, Баулыдан Эльвира Косарева үз проекты белән бер юлы 2 куянның койрыгын тоткан. Борынгы технологияләр буенча шүлмәк җитештерү остаханәсен ачкан һәм яраткан эшеннән туристлар килә торган ял итү урынын ясаган. Кунаклар киләләр, аларга килгән кунаклар еш яратып йөриләр. Мастерскойга гел заказ бирәләр, мастер-классларга туган көндәрен үткәрәләр. Кунаклар килеп савытлар алалар. Безнең герб
шәһәр гербы белән сауытлар ясыйм. Бүген республикада халык кәсепләре берничә юнәлештә актив тәкъдим ителә. Агач һәм металлны сәнгатьчә эшкәртү, шүлмәк һәм керамика җитештерү, киезитек һәм итек ясау. Кече һәм урта эшкуарлыкның рәсми реестры мәгълүматлары буенча Татарстанда халык сәнгате һөнәрләре белән шөгыльләнүче 42 субъект кына рәсми рәвештә теркәлгән. Асылда бездә югары потенциалга ия 450 дан артык оста бар. Аларның эшчәнлеген рәсмиләштерү, дәүләт канаты астына керү дигән сүз. Андый осталар өчен махсус грантлар да каралган. Хәнишчеләр инде республика күләмендә 50 миллионнан артык сум алдылар. Семинарда учреждениялар эшчәнлегенең төп юнәлешләре буенча укытулар да узды. Анда мәдәният учрежденияләре белгечләре һәм җитәкчеләренә документлар әйләнеше тәртибен, фольклор ансамбльләр белән эшләү, репертуар сайлау, Пушкин картасы, төрле грант программалар турында сөйләделәр. Радифа Нугманова, Алия Бәйрәмалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтселек компаниясе. Республика кунакларына тәкъдим иткән күргәзмәдә Расих ага Ихсановның да эшләре бар иде. Аның белән безнең иҗат төркеме якыннан танышып кайтты. Тайсуган авылы үзенең уңганнары белән данлыклы. Биредә шуларның берсе Расих абый Ихсанов яши. Ул гомерен авыл хуҗалыгына багышланган һәм бүген дә әле авылның атаклы балта остасы булып санала. Расих Габделхаким улы Ихсанов ярыш хуҗалыгы хезмәт ветеранын аеруча хезмәт күрсәткән өчен медале, хезмәт кызыл байрагы ордены иясе. Тайсуганның хөрмәтле ил агасы шушы авылда туып, шунда үсеп, гомер буе тормышын авыл хуҗалыгына багышлаган шәхес. Туган авылында 7 сыйныф тәмамлаганнан соң кая кушсалар, шунда эшләргә риза булып колхозда кала. Егетнең осталыгын күреп алган хуҗалык җитәкчесе аны 3 айдан ук тракторга утырта. 6 ел авыл басыларын иңләп йөргәннән соң ярышның уңган механизаторына туган авылы Тайсуган бүлегенә бригадир итеп билгелиләр. Рәхмәт малаты ине менә не? Самат Сирачка күп мир салды авылга. Күп яшьләр калды. Шул яшьләр алып барды. Габдрахман ягына караганда бу якта күп ни булды. Анда бит гел шәһәр кебегенә урамнары ниләр белән бөтенләй. Монда бу тирәләрдә әле яшьләргә күп ярдәм итеп үйләр салганда да. Ярыш районда иң эре хуҗалыкларның берсе. Мал саны буенча да җитештерү күрсәткечләре ягыннан да алга киткән хуҗалык була. Ул чорда мөгезле эретерлек саны гына да биредә 5000 баш. Расих ага идарә иткән Тайсуган кустында нәселле танулар үрчетелә. Биредә атлар да, тавык фермасы да була. 750 гектарлап урманына кистем мен колхозга. 10 гектар кисәрек шул бабайлар белән. Иртәшкә яшырып җибәрәм, шул бабайлар белән китә Диләнкәгә. Аны алып кайтып, әле пилорамда да эшләргә туры килде. Габдрахман ягында. Пилорам бу якта юк, ул якта. Бу якта циркуляр кеп чыган. Анда теге вакыт ягны ярадыр. Менә шулай итеп. Инде күптән лаеклы ялда булса да, Расих ага бер генә дә тик ятмый. Бабаларына килгән кәсебен дәвам итеп умарта асрый, кулыннан балтасын төшерми. Рамнар, умарта, сыерчык уялар ясаудан тыш, бабай кеше оныкларының күңелен күреп, бизәкләп сырлап төрле уенчыклар, челтәрле чыныйлар да ясый. Безнең әти бер вакытта да нитмәде, балалар һөнәр үзләштерегез, һөнәрле кеше бер вакытта юкка чыкмый, аптырам юл диде менә. Үзе белән бергә шири әти белән әти янда эшләп, әти янда өйрәндек без. Расих аганың кул эшләре республикабызның күп кенә күргәзмәләрендә катнашып өлгергән. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтселек компаниясе. Әлмәттә сәламәтлек сессиясе кысаларында Рубеж спорт бәйгесе узды. Квест шәһәр паркында 5 команда арасында үтте. Әлеге чарада Ракета, Метеор, Юность, Олимп, яшүсмерләр һәм яшьләр клублары катнашты. Квест 10 ноктадан торды. Һәр нокта зур булмаган спорт биременнән гыйбарәт булды. Барлык командалар да яхшы нәтиҗәләр күрсәтте һәм бу призлы урыннарны билгеләү бурычын катлауландырды. Шулай итеп, беренче урынга бер юлы 2 команда Юность һәм Восток узды. Икенче урынны Метеор, өченче урынны Кедр командасы яулады. Яңа елга кадәр әле 2 атна калса да, алар инде Кыш бабайдан күчтәнешләр алды. Бүләкләрне Әлмәтнең яшь йөзүчеләренә өләштеләр. Ярышлар ничек үтүе турында Алия Бәйрәмалова сөйләячәк. Мондый ярышлар традицияга әйләнде һәм инде 3нче ел үткәрелә. Стартта 2008-2015 елларда туган малайлар һәм кызлар, йөзүчеләр ирекле стиль белән 50 метр араны узарга тиеш. Как зародился Мирас, так и зародилась идея проводить такое мероприятие. Мирас барлыкка килү белән йөзәгенә башлаган балалар өчен шундый чара үткәрү идеясе килгән иде. Бассейннар күп, бөтен районнар буенча йөзүгә балалар бик аз йөри. Шулай итеп, без аларны монда җыйдык. Балаларны мөмкин кадәр күбрәк җәлеп итәргә теләдек. По всем районам мало ходят. Но мы решили вот все в одно место, и это нам удалось. Мондый чара балаларның рухын савыктыру өчен генә түгел, яхшы кәеф һәм татлы бүләкләр алу мөмкинлеге дә булып тора.
Барлык балаларда бик дулкынлана. Алар арасында 9 яшьлек Рамазан да бар. Ул мондый масштаблы yüзүдә беренче тапкыр катнаша. Аларның гаиләсендә yüзә белүче бердән бер кеше ул, дия Тисе Азат. Шуңа күрә ул аның өчен тагын да ныграк борчыла. Еще не отплывал, поэтому на нервах. Ул әле yüзмәде, шуңа да бик борчылам. Кечкенә балалар yüзә, барысы өчен дә бик куркыныч. Гомумән, профессиональ спортчылар белән чагыштырганда балалар yüзүен карау кызыграк. Более интересно, чем взрослые уже мужики, когда профессионалы бегают. Yüзүчеләр арасында 12 комплект медаль уйнатылды. Һәр катнашучыга Кыш бабайдан татлы бүләк тапшырылды. Алия Байрамалова, Милена Валиева, Тимур Туманов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.